Сильно горел дом и сарай. Бик көчле булды янгын. Абзар һәм үй тиз арада янып китте. Барысы да бер вакытта булды. Янгында һәлак булган Сергей Савельев һәм Людмила Прибыткова яшәгән йорттан чыккан янгынны күршеләре Людмила Максуткина шулай тасвирлый. Фаҗига буласы көнне кичке сәгать 6-ларда аларга кирип хәлләрен белешкән. Сәгать 8-ләрдә исә әлеге йортта янгын чыга. Курить курили оба. Икесе дә тәмәке тарта иделәр, өйдә дә тарттылар. Хатын кызының шыландагы диванга ятып тәмәке тарта торган гадәте бар иде. Якушкина авылының мәктәп урамында 25-нче йортта Сергей Савельев туганнан бирле яши. Ул аның әти әнисе йорты. Уңган эшчән Ират яхшы механизатор дип искә ала авылдашлары. Жили как обычно простые люди. Икесе дә гади барлык гаиләләр кебек яши иделәр. Ират хуҗалыкта механизатор, хатын-кыз өйдә генә, кош-кортлары бар иде. Үткән ел хәтта дуңгыз да асрадылар. Сережа бик яхшы механизатор. Бик әйбәт. Техниканы әйбәт белә эшли, иренми. Бик әйбәт кеше. Бергә үскән малларны. Алар минең әзгәнә кешерәк. Бергә эшләдек. Бергә үстек, бергә эшләдек. Бергә яшидек. Әлеге гаилә авыл җирлеге башлыгы Хасибулла Хамидуллинның һәр вакыт күзәтүендә булган. Мин аларга борышка басаларап бергәнем. Борышка кыш-кортлар алган идек. Менә алар сәгәнә борышына түләделәр. Алда кискәне мин алар белән сөйләшеп уздырдым. Менә алда кискәне алар белән сөйләшеп, мәтәмәдәге бу нины туктатык. Алар бешеттеләр, башка эчмәбез дип. Янгын үткән атнада булса да урамда әле дә төтен исә 1958 елда төзелгән 2 бүлмәле йорт ул. Янгын базга мунчага зыян китерә алмаган. Быел бәрәңгеләре дә бик уңган була. Аны базга тутырып кышлыкка әзерләп куйганнар. 19 октября 2017 года. Быелның 19 октябрендә кичке сәгать 8:22 минутта Якушкина авылында бер йортта янгын чыга. Анда 1967 елда туган Ират һәм 1957 елда туган хатын-кыз һәлак була. Янгын чыгуның сәбәбе исерткеч эчемлекләр кулланган хәлдә саксыз рәвештә тәмәке тарту. Состояние алкогольного опьянения. Авыл җирлеге башлыгы Хасибулла Хамидуллин белдергәнчә, әлеге йорт урыны тиздән тәртипкә китереләчәк. Хуҗаларының юклыгын дүрт аяклы дуслары Гром да сизенә. Янган йорт эченә кирип хуҗаларын эзли юл. Кышка кирип барган чак. Шуңа да тиешле кагыйдәләрне истә тоту мөһим. Основным причиной пожара в быту это Көнкүрештә янгын килеп чыгуның сәбәбе иң беренче чиратта ут белән саксыз булу. Электр җиһазларының төзексезлеге, мичләрне якканда янгын куркынычсызлыгы һәм электр җылыткыч приборларын куллану кагыйдәләрен бозу. Мичләрне яккан вакытта аларны караучысыз, шулай ук кичкенә балаларны карарга да калдыру тыела. Ягулыкны, шулай ук башка яна торган материалларны мич алдындагы махсус калайга куярга кирәк. Мичләрне ягып җибәрү өчен бензин, керосин, дизель ягу һәм башка тиз кабынып китүчән сыеклык куллану, күмер, кокс һәм мичләрне газлар белән ягу, яисә моңа тиеш булмаган ягулык төрен куллану тыела. Мичләрне кыздырырга ярамый, төтен суыргыч буларак җилләткеч һәм газ каналларын куллану тыела.